барырга керекме бул спектакльга юкмы? Фотоларын карап, ну 90% төгәллек белән әйтә алам. Ябыштырылган сакал мыек булса, уже цин монда барырга бәлки кирәк иде. Костюм белән тутырылган булса, цин. Ага. Токтадан ясалган декорациялар цин. Булар теге минус якына. Ага. Ябыштырылган сакал мыек юк. Цин. Костюмнар зауклы төсләрдә ясалган. Цин. Драматургиясе юк икән. Цин. Сразу 5+. Кешесе юк икән сәхнәдә. Сразу аны барып карарга кирәк. Тере спектакльләр, тере сәнгать бар. Бар ниндидер менә бая кемдер әйткәнчә, теге фантикка ниндидер тышкы рәвешкә генә әйләнеп кайткан. Тере спектакль. Ул менә чынлап та сине актарып чыгарга синең күңелеңне. Ул миңа тидеме? Тиде. Миңа ниндидер энергия бирдеме? Бирде. Минем ниндидер наданлыгымны, ялкаулыгымны ачтымы үзем өчен? Ачты. Ниндидер иҗат рухы, иҗат дәрте, яшәү дәрте бирдеме? Бирде. Миңа калса, ниндидер шундый критерийлар буларга тиеш.